Көчле берне, билимле, меңне йыгар дигән мәкаль бар. Бу мәкаль белән безнең бүгенге катнашучыларыбыз килешә микән? Хәерле көн, малайлар һәм кызлар, эфирдә акыл батыл тапшыру. Кәефләрегез ничек? Әйбәт. Яхшы, бүген безгә Әминә һәм Мустафа исемле укучылар килде. Алар белән якыннанрак танышыйк. Әминә, сүз сиңа. Сәлам, минем исемем Бикмөхәммәтова Әминә. Мин 180-нче профильле полилингваль гимназияның 6-нчы лицей класста укыйм. Минем яраткан фәннәрем математика, рус теле, татар теле һәм инглиз теле. Менә бит нинди кызыксынучан икән безнең Әминә. Яхшы, бүген сиңа уңышлар телибез. Синең көндәшең бүген Мустафа. Синең белән танышабыз әйдә. Исемем Әхмәдуллин Мустафа. Мин 180-нче күп профильле полилингваль гимназияның 6-нчы сыйныфында белем алам. Минем яраткан фәннәрем ул математика, татар теле, рус теле һәм инглиз теле. Яхшы, сезнең белән таныштык. Минем исемем Акмай була. Мин Шаян ТВ каналда акыл батыл тапшыруын алып баручы һәм мин бик күп сораулар бирергә яратам. Сез минем сорауларыма җавап бирергә әзерме? Әйе. Алайса, әйдәгез уеныбызны башлыйбыз. Шаян ТВ каналда акыл батыл тапшыру дәвам итә. Әминә Мустафа белән без беренче турыбызны башлыйбыз. Кавыяларны искә төшерегез. Беренче турда сезгә 3 сорау әзерләнгән, аларга җавап вариантлары да бар. Сезгә шул җавап вариантлары арасыннан берсен сайларга кирәк булачак. Җавапларыгызны үзегез үк бәялисез. Моның өчен сезгә 0дан алып 10га кадәр сайлау мөмкинлеге бар. Әгәр минем җавабыгыз дөрес икән, бал сезнең исәбегезгә була. Юк икәнлегендә бал исәптән алына. Алыйларны аңладыгызмы? Әйе. Сорауларыгыз юкмы? Юк. Минем сезгә сорауларым бар һәм менә аларның беренчесе. Сыйфат дәрәҗәләре ничә төрле була? Сорау шулай дип яңгырый. Бу сорауга беренче булып Мустафа җавап бирер. Ничә бал белән бәялисең? 10 бал. 10 балны атабыз. Әминә, син ничә бал куясың? Мин дә 10 бал. Яхшы, ихтыярыгыз. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, сыйфат дәрәҗәләре ничә төрле була? 2, 3, 4, 5, 6. Мустафа, син җавап бирергә әзерме? Сыйфат дәрәҗәләре 4 төрле була. Яхшы, Мустафаның җавабын кабул иттем. Әминә? Сыйфат дәрәҗәләре 4 төрле була. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Сыйфат дәрәҗәләре чыннан да 4 төрле була. Гади дәрәҗә, чагыштыру дәрәҗәсе, артыклык дәрәҗәсе һәм кимлек дәрәҗәсе. Афәрин, беренче сорауны дөрес җавап бирдегез, 10 бал икегезгә дә. Икенче сорауга күчәбез. Үсемлекләрдә нәрсә туклыклы матдәләрне үткәрә һәм яфракларын яктыга чыгара? Бу сорауга беренче булып Әминә җавап бирер. Ничә бал белән бәялисең? 10. Бу сорауга да Әминә 10 бал куям дип, Мустафа, син ничә бал куясың? Мин дә 10 бал. Мустафа да 10 бал куя. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Үсемлекләрдә нәрсә туклыклы матдәләрне үткәрә һәм яфракларны яктыга чыгара? Бәбәк, яфрак, буын, сабак, яфрак куены. Әминә, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Син җавабы? Сабактан. Сабак дип саныйсың. Сабак. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Мустафа, син ничек уйлыйсың? Мин дә сабак. Сабак варианты сайлады. Ике уенчыбыз да хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Сабак үсемлек бәбәгенең төп өлеше. Сабакта туклыклы матдәләр тупланырга мөмкин. Анда яфраклар, чәчәкләр, омыртлары белән җимешләр үсеш ала. Афәрин, дөрес җавап бирдегез, 10 бал икегезгә дә. Хәзер мин сезгә 3нче сорауны тәкъдим итәм. Нинди күп почмакларны төзеп дип атыйлар? Бу сорауга беренче булып Мустафа җавап бирер. Ничә бал куясың? 6. 6 балны куябыз Мустафага. Әминә, сиңа? 7. Әминә бераз күбрәк куйды. Яхшы. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, нинди күп почмакларны төзек дип атыйлар? Барлык яклары тигез булган. Барлык яклары да, почмаклары да тигез булган. Барлык яклары тигез, почмаклары төрле булган. Барлык почмаклары тигез булган яки барлык почмаклары тигез, яклары төрле булган. Мустафа, син җавап бирергә әзерме? Барлык яклары да, почмаклары да тигез булган. Күп почмак. Тизек була.
Ярар, жауабыңны кабул итте, Мустафа. Әминә, син ничек уйлыйсың? Мин дә Мустафа белән килешәм. Яхшы, җавапларыгызны кабул иттем. Барлык яклары да, пышмаклары да тигез булган күп пышмак, чыннан да төзек дип атала. Афәрин, беренче турга нәтиҗә ясап шуны әйтергә була. Бер генә бал өстенлеге белән әлегә Әминә алда. Мустафа, сиңа уңышлар телибез. Алда безне 2нче, 3нче, 4нче тур көтә. Бүген без сезгә җилнең көче турында сөйләшербез. Ягъни, җилнең көче орта бару тәртибендә тезербез. Япы? Җилләр турында беләсезме? Әйе. География фәнен кем укыта? Резеда Наилевна. Резеда Наилевнага сәлам җибәрә аласыз. Сәлам. Яхшы, димәк, хәзер без сезнең география өлкәсенә белемнәрегезне тикшерәбез. Хәзер мин сезгә тәкъдим итәчәкмен җилнең көчләрен. Сез аларны орта бару тәртибендә тезергә тиеш буласыз, яме? Сезгә бу тур өчен 5 балл куелачак, яме? Менә сезгә җилнең көчләре, типлары: көчсез җил, шторм, штиль, көчле җил һәм ураган. Штиль тизлеге секундына 1 метр. Көчсез җил. Секундына 4-5 метр. Көчле җил. Секундына 11-12 метр. Шторм. Секундына 29 метр. Һәм ураган секундына 29 метр. Яхшы, синең җавабыңны кабул иттем. Мустафа ничек уйлый икән? Беренче ул штиль. Штиль ул секундына 1 метр аның тизлеге. Штильдән, икенчесе ул көчсез җил. Аның тизлеге секундына 4-5 метр. Көчле җил секундына 11-12 метр. Шторм секундына 19-22 метр. Ураган секундына 29 метр. Әйе, ураганның тизлеге секундына 29 метрдан да күбрәк булырга мөмкин. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Һәр ikigезгә дә 5 балл куябыз. Миңа калса, бу беренче, икенче турда сезгә бик җиңел булды, шулай бит? Әйе. Алга таба нәрсә көтәсез тапшырдан? Уеннан бик яхшы нәтиҗә уйлыйм. Көтәсез. Көтәм. Мин дә сездән яхшы нәтиҗәләр көтәм. Минем сорауларым әле бетмәде. 3нче турда алар дәвам итәчәк. Сез әзерме? Әйе. Киттек. Өченче турыбыз минем иң яраткан тур. Чөнки бу турда без бераз машайырып алабыз. Уенның кагыйдәләре мондай. Алар беренче турның кагыйдәләренә охшаган, ләкин бу юлы без сезгә артык җавап сөйләячәкбез. Шулай ук ялгыш җаваплар өчен сезнең гомуми исәптән балларны алачакбыз. Димәк, беренче сорауга күчәбез. Россиядәге күлләр. Мустафа, бу сорауга беренче булып син җавап бирерсең, ничә балл куясың? Югары балл куям безнең Мустафа. Мин дә 10. Әминә дә 10 балл куя. Яхшы, географияны бик яхшы укыйсыз ахрысы. Әйе. Икенче турда да яхшы җавап бирдегез, өченче турда да 10 балл куясыз. Яхшы. Әйдәгез, мин сезгә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, Россиядәге күлләр дип яңгырый соравыбыз. Һәм җавап вариантлары: Байкал, Ладога, Каспий, Виктория, Таймыр. Мустафа, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз җавабыңны. Виктория ул күл түгел, ул елга. Аны кайда урнашканын беләсеңме? Юк. Яхшы, Викторияны артык җавап дип сайлап алды Мустафа. Әминә, син ничек уйлыйсың икән? Бәлки Мустафа ялгышадыр. Мин дә Виктория уйлыйм. Ләкин ул
Күл Россияда түгел. Мустафа әйтә, Виктория күл түгел ди. Ә мин уйлым, ләкин ул күл. Күл дип уйлыйсың, ләкин ул Россияда урнашмаган. Әйе. Синеңчә. Яхшы, безнең соравыбыз Россия күлләре дип аталады, шуңа күрә Виктория җавабын сайладыгыз икегездән. Һәм сез дөрес сөйләдегез, чыннан да Байкал, Ладога, Каспий, Таймыр алабарысы да Россияда урнашкан, ә менә Виктория күл һәм ул Африкада урнашкан. Дәвам итәбез, икенче сорауга күчәбез. Цитруслы җиләк-җимешләр, витаминнар эчәсезме? Җиләк-җимешләр ашыйсызмы? Яхшы, көз көне витаминнар ашауга аеруча кирәк, шуңа күрә әйдәгез, башыгызны эшләтеп, икенче соравыбызга җавабыгызны бирегез. Бу сорауга беренче булып Әминә җавап бирер, ничә балл куясың? 9. Яхшы. Мустафа? Миндә 9. 9 баллны уйнатабыз. Һәм әйдәгез җавап вариантлары. Димәк, цитруслы җиләк-җимешләрне айырабыз. Авокадо, анар, лайм, лимон, карбыз. Карбыз. Мин карбыз уйлым. Карбыз дип уйлыйсың. Яхшы. Мустафа? Миндә карбыз дип уйлыйм. Карбыз дип уйлыйсыз. Чыннан да карбыз, цитруслы җиләк-җимеш булмый инде. Авокадо, гранат, лайм, лимон, барысы цитруслы җимешләр. Һәм өченче турыбызның соңгы соравы. Бусы инде безнең әдәбияттан булыр. Муса Җәлил шигырьләре. Муса Җәлил шигырьләрен беләсезме? Әйе. Алайса, бу сорауга җавабыгыз инде бардыр. Беренче булып, бу Миремне Мустафа син башкарырсың, ничә балл куясың? 9. Янәдән 9 балл куйды Мустафа. Әминә? 10. Әминә аптырам. Хәзер тикшерербез. Кайсысының җавабы дөрес булыр икән. Димәк, бала белән күбәләк, бакчачы, ана бәйрәме, бала йокысы, ишек төбендә. Бу шигырьләрнең кайсысын Муса Җәлил язмаган? Мустафа җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз. Бала белән күбәләк. Ул Габдулла Тукайның шигыре. Тәгаенме? Төгәлме? Әйе. Бәлки башка вариантны карарсың? Юк. Ярар. Хәзер тикшерербез инде. Бала белән күбәләк. Бала белән күбәләк. Ана авторын әйтә аласыңмы? Әйе, Габдулла Тукай. Әлбәттә, бу бик җиңел сорау булды. Бала белән күбәләк шигырен инде Габдулла Тукай язган. Әфәрин, өченче турыбызга шуның белән югак ясыйбыз. Янәдән безнең Әминә хәзер инде 2 баллга арттырды үзенең нәтиҗәсен. Мустафа, син бераздан калышасың. Ләкин безнең 4нче тур кайсыгызның белемлерәк һәм тырышрак укучы икәнен күрсәтер. Уенабыз шуның белән инде ахырына якынлаша һәм хәзер без хәлиткеч 4нче турга ягатылыйбыз. Бу турда мин сезгә һәр кайсыгызга да 10 сорау әзерләдем. Инде җавап вариантлары каралмаган, бары тик үзегезгә генә ышанып җавап бирә кирәк булачак. Сезгә уйларга 3 секунд вакыт бирелә. Хәлдәрне аңладыгызмы? Әйе. Яхшы, Әминә, без инде иң башта синең белән аралашырбыз, чөнки синең әлегә өстенлектә, шуңа күрә уңышлар телим. Башлыйбыз. Беренче 3 тур җиңел булгандыр сиңа. Шулаймы? Әйе. Бу турда авырлык тудырмас. Син әзерме? Әзер. Киттек башлыйбыз. Ярак сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Белмим. Дәвам итәбез. Рәвеш сүз төркеменә керә ул. Шагыйрь Такташның исеме. Гади Такташ. Дөрес. Эшче хайван. Ат. 15-кә җирдән кушкач ничә була? 22. Дөрес. Җир йөзендә ничә материк бар? 6. Дөрес. Ялган сүзенең синонимы. Җавап юк. Дөрес түгел. Мәкалә дәвам ит. Бүгенге эшне иртәгә Калдырма. Дөрес. Кама автомобиль заводының кыскартылма варианты. Кама автомобиль заводы. КамАЗ. КамАЗ. Табышмак. Үкерәдә кытыра, бүтән җирне тутыра. Буран. Дөрес. Су, чәй, сок, булар. Эшемлек. Дөрес. Мустафа, синең кәефләрең ничек? Әйбәт. 4нче турга син әзерме? Әйе, әзер.
Мен сен хәзер 10 сорау куячакмын, тиздән җавап бирә кирәк, Әминә 7 сорауга җавап бирде. Сиңа калышырга ярамый. Яме? Бераздан куркытып алдым, һәм әйдә әзер булсаң киттек. Беренче сорау. Баллы сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Бу сыйфат. Дөрес. Әдәбиятчы Батулланың исеме. Кем Батулла? Рабит Батулла. Өченче сорау. Йорт сакчысы. Хайван. Кішік. Эт. Эт. Дөрес. Дүртенче сорау. 19-га 5-не кушкач ничә була? 19 плюс 5. 2. 24. Дөрес. Җавап белән өлгердең. Бишенче сорау. Бер айда ничә атна? 4. Дөрес. Начар сүзенең антонимы. Начар сүзе. Начар. Антоним. Әйбәт. Дөрес. Мәкальне дәвам итәме? Кунак булсаң, тыйнак бул дип әйтәләр бездә. 8нче сорау. Алабуга автомобиль заводының кыскартылма варианты. Алабуга автомобиль заводы. 1, 2, 3. Алаз була. 9нчы сорау. Табышмакка җавап кирәк. Тышта булса өелә, өйгә керсә җәелә. Яра, җавап юк. Кар булайды бу. Һәм 10нчы сорау. Ипи, сухари, печенье булар нәрсә? Ашамлык. Дөрес, булар ашамлык була. Аха, бераз гына Мустафа калышты. 6 сорауга дөрес җавап бирде. Бүгенге уенга нәтиҗә ясап шуны әйтергә кирәк. Әминә дә, Мустафа да география һәм татар теле әдәбият дәресләрен бик яраталар икән. Чөнки бу өлкәдән булган сорауларга бик җиңел җавап бирделәр. Киләчәктә дә сезгә уңышлар телим. Бу фәннәрне укыгыз һәм шуңа өстәп башка фәннәрне дә ныклабрак өйрәнергә. Килештекме? Әйе. Киләсе шашларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Миңа тапшыруда катнашу бик ошады. Миңа 4нче тур авыр булды. Чөнки җавап бирергә татарча кирәк. Үземә кызыклы мәгълүматлар белдем. Тагын күбрәк өйрәним һәм уенга киләм.